Салармысыз, көз һәр кешенең күңелендә төрле хисләр уята. Кемдер алтын сары төскә күмелгән бу вакытка ихластан сөенә, кемнәрдер күзләрдә сагышка бирелә. Эссе көннәрдән соң җиңел сулап куючылар да күп булгандыр. Ничек кенә булса да, һәр көнне елмаеп каршылыйк. Сезне Манзара Тапшоның иҗат төркеме алып баручылар Илдар Кыямов һәм Әдилә Сәфәрова сәламли. Балык Бистәсе районы Тәберде Шаллы авылында үзенчәлекле музей бар. Ишегалды музей экспонатларын Зәлия Галиева күреп кайтты. Казан урамнары тарихы белән танышуыбызны дәвам итәбез. Бүген язучы фронтовик Фатих Кәрим исемен йөрткән урамга юл алырбыз. Башка илләрдә уңыш бәйрәмен ничек уздыралар? Кызыл дөнья сәхифәсендә Гөлинә Харасова Һиндстанның Карам-Пуджа бәйрәме белән таныштырыр. Кул пешеранса су белән юарсың. Су пешеранса ни белән юарсың дигән халык мәкале бар. Табигатьнең матурлыгына сокланасыбыз килсә, балаларыбызда табигатькә сакчыл караш тәрбиялик. Иң яхшысы үзебездән башлыйк. Элек-электән халкыбыз чишмәләрен чистартып, кадерләп торган. Бу эшне дәвам итү һәрберебезнең колыннан килә торган эш. Шөпрәле районының Яңа Ишле авылында булган матур вакыйга моның ачык бер мисалы. Кайгылының кайнар яшен юган, гашыкларның сирен түкмәгән, ил якларга кемнәр китмәгән, шул суларны эчми үсмәгән. Авылларда чишмә ачу изге эш, күркәм күренеш. Һәрбер чишмәнең үз тарихы бар. Без дә бүген Шөпрәле районы Яңа Ишле авылында әлеге чишмә ачылышын карыйбыз. Безнең авылыбызда тарихта беренче тапкыр диярлек шундый чишмә ачыла. Мин бу авылда туып үсеп, үземнең авылымны онытырга бер вакытта да уйламадым. Мин инде Рима Гомеровнага бик зур рәхмәт әйтергә, чөнки аның тырышлыгы белән, аның теләге белән дип әйтим инде. Менә бу чишмә бүген барлыкка килде. Менә аның теләге, менә шул җирдә элек булган чишмә дип biz шуннан да менә монда беренче казый башлаганда, аны Илнур дигән җигет эшләтенде, Каял Данадис. Вот, казый башлаганда шуннан да чишмәнең суы әз. Менә казый без чишмәдән су тамчылап кына килә. Бераз тирәнрәк казгач, суын да чыга башлады, бик куәтле иттереп. Һәм менә бүген һәрберегездә суның тәмен тотып карагандыр. Биредә бу һәр кеше өчен бик якын туганнар, дуслар, сыйныфташларны очраштырган күркәм вакыйга. Хәтта Самар өлкәсеннән дә монда кайтканнар. Авылда бу безнең Сара апа тетябыз була дип әйтим инде урысча. Безнең әниебез Шакир кызы Айсылу бу авылда туып үскән. Шатлык белән кайттык. Рухлары шат булсын, Ходаем Раббым ләхим. Риман апага бу оештыручылар царстан бик зур рәхмәт. 40 елны шундый эшләр эшләп, бу хикмәтле эшләр. Аллага шөкер. Әлеге чишмә элек тә монда булган. Бик күпләр аны яңадан торгызу теләге белән янып йөри. Татарстан Республикасы экология һәм табигать ресурслары министрлыгы аша грант аткач, ниһаять төзекләндерү эшенә кирешәләр. Менә без Шөпрәле калфаклылары аерым бер программа эшләдек. Барлап чыктык, үзебезнең районыбызда кайсы авылларда шундый истәлекле чишмәләр бар, гомумән ничә чишмә бар, кайсыларын ачып була. Менә шул программа буенча без бүген 6нчы чишмә ачабыз. Бу программа дәвам итәчәк. Шуңа күрә бу бүгенге чишмәнең тарихы бик көчле аның. Ул бик ныклы чишмә булган заманында. Заманында монда чишмәләр кипкәчтен дә анарда күпмедер дәрәҗәдә су калган. Һәм ул халыкны әйтик туендырып торган су белән. Су бик кадерле булган ул. Шуңа күрә аның исеме элек заманда чишмә учлап дип аталган. Менә учлап алган су да аларга бик кадерле булган. Бүгенгесе көндә инде аның тарихын өйрәнә, аңа яңа исем бирделәр. Ул Вәлиулла чишмәсе дип аталды. Менә монда чишмәнең казанын ясап куйган бабай. Элгәр бит инде кир юарга машиналар булмаган. Ул инде бабай казан ясап куеп, безнең инде бөтен урам шунда кир юарга йөриде. Кирләрне инде юып, чирәмнәргә җәеп киптерәләр иде. Без әле ул вакытта кичкенә идек. Аннан соң инде мин гомерләр үткәч, шул чишмә һәр вакыт инде исемдә, әнинең әйткән сүзләре дә бар иде. Ул чишмәне инде киридән ачырга. Чишмәне яңарту эшендә катнашучылар арасында Наил абый да бар. Проект өлеше төзелешендә бик зур өлеш керткән ул. Яңа Ишле авылының кияве булам. Шунда менә бу парк нәрсәгәндә Рима анда ди безнең элек ди бабайның чишмәсе бар иде. Анда без дикерләр юа идек ди.
Барып карыйм әлбәттә Аллаһу Барып карадым. Рима әйтәм дә, точно әйтәм суага. Чишмә бар мәтә. Дамыр әйтәм, да, барып карадык Рима белән дә. Шуга килмә килдек. Адам әйтәм, Римага ачабыз бу чишмәне. Рима атчаз итмәде булыр ди, тырышыбыз ди. Чишмә ачу хөрмәтенә корбан чалганнар. Әлеге чара авыл көне, авыл бәйрәме ул. Җырлап, корбан шулпасыннан тәм-томнардан авыз итеп, аралашып ял итү урынында. Чишмә ачылышына махсус кунак Илсафта кайткан. Бу минем күрше авылым, яңа эшле, мин моннан 1-2 километр арада, Янкакырлы авылыннан. Шуңа күрә без үскәндә дә, укыганда да бик аралашып үстек. Алар 9-10 классны урта мәктәпкә безгә төшкәннәр иде. Шуңа күрә бу авыл минем өчен бик якын. Үземнең туган авылым кебек бик монда күп дусларым, чырдашларым, классташларым. Шуңа күрә бүгенге бәйрәмдә бик теләп, шатланып катнашам мин. Әгәр без тарихка күз салсак, халык элек-электән су чыганагы булган җирләргә барып урнашканнар. Менә без бүген яңа Ишле авылында да шул мисалга тап булдык. Элек-электән чишмә булып аккан, кипкән чишмәне бүген торгыздылар. Һәм матур итеп ачылды. Һәм шушы чишмәләрне ачу безнең киләчәк буынга табигатьне сакларга, гореф-гадәтләребезне кайтарырга ярдәм итәчәк, үрнәк булып торачак. Чишмә шылтыравын тыңлап хозурланасың, суын эчеп күңел сызлауларына шифа аласың, дуслар белән чишмә янында очрашып, хатирәләр барлыйсың. Матур традицияләр дәвамлы булсын иде. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Андрей Корсинский. Табигатьне саклау дигәннән гомерләрен әлеге эшкә багышлаучылар да бар бит. Мәсәлән, урманчылар. Алдагы киләсе видеоязмабызның герое урманчы Шамил Хайруллин күз сайын табигать хәзинәсен баету эше белән шөгыльләнә дисәк тә артык булмас. Урманда йөрү җанга рәхәт. Мин инде хәзер һәр агачны, һәр чәчәкне таныйм. Һөнәрем барысына да өйрәтте ди Шамил абый. Кеше белән аралашканда ирексездән аның сөйләм рәвеше, үз-үзен тотышы, күзләренә игътибар итәсең. Урманчылар белән сөйләшергә туры килсә, иң әүвәл күзләренә карыйм. Бигрәк тә гомерен шушы һөнәргә багышлаган, озак еллар эшләгән урманчыларның күзләре урман төсенә кергәндәй тоела миңа. Аларның карашында табигатьнең шушы яшел гүзәллеге өчен борчылу, киләчәге нинди булыр дигән кайгырту чагыла. Урманды аны теге яшьтән яратып, яратсаңа була инде ул. Нигә дисәгез, мин үзем Шәмәрдән бистәсендә туган, урман эчендә туган. Минем әти гомер буе Соболес промхозда эшләде, вулканизатор булып. Аннан соң минем олы урманчы булды, лесничий булып эшләде Шәмәрдән урманчылыгында. Мин аннан соң әнинең энесе гомер буе урманчылыкта лесничий булып эшләде, башта Чиләбе өлкәсендә, аннан соң Мәскәү өлкәсендә. Шуларны күреп, урманга гашык булып, үзем дә урман юлын сайладым. Шамил әфәнде дә урман өчен җан атып, эшен җиренә җиткереп башкаручы җитәкчеләрнең берсе. Һөнәри юлын гап-гади хезмәткәрдән башлаган. Инде җитәкче булып эшләвенә дә шактый еллар. Урманда үзе үткән һәр сукмакны яхшы хәтерли. Үзегезнең күңелгә кайсы агач якын? Миңа бөтенсе якын. Халкыгызга кайсы агач туры килә? Мин халыкка якынрак нарат инде. Нарат агач. Әйе, нарат агачы. Урманны биредә хезмәт куючылар һәр кайсы үзенчә тасвирлый. Ул һәр кайсына үзенчә кадерле. Заманында үзе эшләгән урманчылыкларда текә тауларга агач утыртудан курыкмый, аның мәйданын 2000-нән артык гектарга җиткергән Шамил әфәнде исә бик гади генә итеп аңлата. Безгә хәтле урманчылар үстергән урман. Хәзер инде бездә шул урманны калдырырга тиеш булачак. Буыннарга. Без шуңа тырышып, омтылып яшибез, урманчылар. Урманны саф, сәдә, серле, кай чагында шымлы да дибез. Урманчы шушы матурлыкны күрү генә түгел, күңеле белән тоеп, аңлап яши. Корея Республикасында яшәүче серфингчы кыз Сеул Ки су өстендә тамашалар оештыра. Қытайда иң зур төші сулық 75%-қа кемегенде, бұл һәм башқа дүния яңалыклары турында гадәттәгечә Алия Сәлимҗанова сөйләр. Сеул Ки вейк серфингчы. Ул дулкыннар өстендә тамаша оештыра.
Катерга тагылган тактада утырган килеш кыз я иркенләп гәҗит укый, я бәләкәй өстәл янында язып бара. Үзенең чыгышлары өчен образларны спортчы җентекләп әзерли. Эш костюмы яки традицион кием, мәсәлән, ханбок булырга мөмкин. Мондый перформанска кызны серфинг тактасында биегән Гонконг модели илһамландырган. Мин вейксерфинг белән 4 ел шөгыльләнәм. Беренче тапкыр авыр булды, хаталар да китте. Ләкин кыска гына вакыт эчендә мин яхшы нәтиҗәләргә ирештем дип уйлыйм. Сиулкиның чыгышлары күп кешедә сыкланы уята. Тамашачыларга кызның серфингта йөрү осталыгы да, юморы да ошый. Кытайдагы иң зур төче сулык Поянху күле 75%-ка диярлек кипкән. Быел кырылык хөкем сөргән илдә кырылык сезоны да иртәрәк башланган. Дроннан төшерелгән видеода элек күл суы астында яшерелгән сирәк үлән белән капланган җирне күрергә мөмкин. Поянху күлендә кыры сезон 6 августта, 69 көн алданрак башланган. Хөкүмәт аномаль эсселек аркасында хафалануны 4-нче кызыл дәрәҗә дип билгеләгән. Һава температурасы Цельсий буенча 40 градустан артып китә. Фаразлар буенча Цзянси провинциясендә мондай һава шартлары сентябрьгә кадәр сакланачак. Хезмәттәшләребез ял иткәндә эш турында уйлый дисәм, бер дә ялгыш булмас. Илдар абый, кайда гына сәяхәт итмәсеннәр, тамашачыларыбызга бер дигән кадрларны күрсәтә. Дөрестән дә бу юлы аларның объектив камераларына, камера объективларына Мәскәү шәһәре эләккән. Халык сынамышлары белән танышыр вакытта җитте. Я Әдилә, нинди сынамышлар бар? 6 сентябрьдә яуган яңгыр, коры көз һәм киләсе елга муллык юрый. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда һава торышына циклон һәм һава шартлары йогытны ясый башлый. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк чыгыш бөгелмә баулы азнакайда болытлы. Урыны белән яңгыр булырга мөмкин, уртача 13 градуска кадәр. Төньяк чыгыш түбән Кама яршалы Алабугада яңгырлар көтелә 14 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗи, Менделеевскида шулай ук яңгырлы, уртача 14 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава 12 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава 13 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта яңгыр явачак, уртача 14 градус җылы. Якын көннәрдә салкын һәм яңгырлы булачак дип фаразлана. Урыны белән кырау төшергә мөмкин. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 14 градус. Җил көнбатыштан. Атмосфера басымы төрекемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 69%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау-сәламәт булыгыз.
Siz nindi ит яратасыз? Аның ең файдалысы қайсысы екенін білесізме? Бірінші орында қоян ити екен. Ол гипоаллерген һәм ең файдалы ит болып санала. Онда майлар тауық итінен көбірек, ә холестерин азырақ. Екінші орында тауық иті. Онда А, Б, Е витаминлары, фосфор, тимир, калий, магний көп. Оны өлкәнләргә дә, балаларға да ашарға ярый. Үшінші орында күркә ите. Ол ең диетик ит болып санала. Онда май күләме ең азы. Тик күркә итін үзләштерү жеңіл түгел. Сыйыр ите бары тик 4-нче орында. Аның төп минусы шунда, сәнәгать тарафынан эшкәртү итнең составына начар йогынты ясарга мөмкин. Ашсу остасы Резида Хусайнова итле рулет рецептын тәкъдим итә. Итнең кайсын сайларга икәнен беләсез инде. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән бүген бик тәмле һәм тиз әзерләнә торган ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә катлы камыр кирәк булыр, ит тарткыш аша чыккан ит, йомырка, яшел тәмләткечләр, укроп белән петрушка алдым инде, тыз һәм борыш һәм теләк кирәк булачак. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче иттереп без фарш әзерләүдән башлыйбыз. Фарш өчен инде бүген мин менә итне шулай ит тарткыш аша чыгарып, суган белән бергә кушып чыгардым. Алдан әзерләп куйдым. Һәм без хәзер анда яшел тәмләткечләр салабыз. Бүген инде мин аңа укроп салам. Петрушка яфраклары салам. Мичне 180 градуска кадәр жылытырга куйдым. Бик җиңел әзерләнә торган ризык. Менә шулай яшел тәмләткечләрен турадык. Теләге булган кеше сарымсак та салып җибәрә ала. Мин дә салыйм әле сарымсакны. Тыз истибез. Һәм инде яңа гына тиелгән борышта истеп җибәрик әле. Фаршыбызны әйбәтләп болгатабыз. Әгәр инде фаршка сыйыр ите булмаса, тауык итеннән ясасагыз да ярый. Менә инде безнең хәзер камырыбызга вакыт җитте. Табага, кунатактага әз генә ын сибеп җибәрәбез. Һәм инде катлы камырыбызны җәябез. Менә шулай инде без камырыбызны җәйдек. Хәзер анда әзер фаршыбызны салабыз. Менә шулай без инде фаршыбызны җәйеп чыктык. Әзрәк кенә бу 1 сантиметр шулай калдырабыз. Фаршны салып бетермибез. Хәзер инде әкрен генә без аны рулет итеп төрәбез. Менә шулай. Һәм инде безнең камырыбыз ашылып китмәсен өчен без лизон ясыйбыз. Лизон инде ул йомырка. Biz аны тугалыйбыз. Һәм менә бу камырыбыз бер-берсенә ябышсын өчен без аны әз генә шулай майлап җибәрәбез йомырка белән. Менә шулай камыр ризыкларын пешергәндә, хәзер инде безнең шундый пергаментный кәгазь бар, шуны кулланабыз. Һәм камырыбызны 4 сантиметрлар калдырып кисәбез. Менә шулай. Һәм әзерләнгән пергамент өстенә шулай камырыбызны куеп барабыз. Менә шундай әзер рулетларыбызны 15-20 минутка 180 градуслы мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһка тапшырдык. Көтәсе генә калды. Менә инде тәмле исләрен чыгарып, безнең ризыгыбыз әзер булды.
Менә шулай. Без инде аны каймак белән бирәбез. Һәм өстенә каймак салабыз. Менә шулай. Менә хөрмәтле тамашачыларым, тырышкан табар, ташка кадак кагар ди. Менә шулай тырыша, шундый тәмле рулетыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Озын, матур гомерләр телим мин сезгә. Иртәгә 18-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале башлана. Исегезгә төшерәбез Казан халыкара мөселман кино фестивале Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәмендә Россия ислам дөньясы стратегик фаразлау төркеме белән берлектә 7-11 сентябрьдә узачак. Бу уңайдан бездә кунакта фестивальнең матбугат үзәге координаторы Регина Шиһабетдинова. Хәерле көн исәбез. Регина, исәнмесез? Тамашачыларның исләренә төшереп узык фестивальнең ачылу урыны ничәдә була һәм кемнәр катнашыр дип көтелә? Безнең кинофестиваль 7 сентябрь көнне Казан ратушасында кич белән сәгать 7-дә башлана. Билгеле инде ачылу һәм ябылу тантанасы фестивальдә гадәттәгечә ул иң зур чаралардан санала. Әйе, ул гомумән фестиваль өчен һәм анда катнашучылар өчен генә түгел, республикада бит инде гомумән безнең кинофорум иң зур чараларның берсе булып тора ел дәвамында һәм аны бик күпләр көтеп ала, бигрәк тә Кызыл келәмнән узачак йолдызларына. Йолдызларга килгәндә безнең һәр вакыттагыча, һәр елдагыча состав бик бай һәм бик көчле. Жюри әгъзаларын гына алсак та, быелны аны алдан әйтеп узганча актер, режиссер, Россиянең халык артисты Владимир Хатиненко җитәкли. Шулай ук безнең Мисырда бик танылган актриса Илһам Шаһин булачак жюри әгъзалары арасында. Шулай ук кинематографист Ихсан Кабил, ул Төркиядән киләчәк безгә. Төркиядән тагын бер актер Нуман Шакыр киләчәк. Ул бик күп төрки сериалларында һәм копродукциялардан уйнавы белән танылган. Шулай ук ачылу тантанасын безнең Россия актрисасы Олеся Судзиловская алып барачак, ул килә безгә. Һәм инде ябылу тантанасына без Иван Колесниковны көтәбез. Ул «Движение вверх» фильмы буенча күпләргә бик таныштыр. Шулай ук инде безнең мөхтәрәм кунаклар арасында без түрәләребезне, министрлыклар вәкилләрен көтәбез, дәүләт оешмалары вәкилләрен көтәбез. Катнашучылар арасында шулай ук фестивальнең эшлекле программасының мәртәбәле кунаклары бар. Менә шулар. Ничә илдән күпме гариза килде? Шактый бугай. Быел кинофестивальгә 44 илдән 600-дән артык гариза теркәлде һәм аларны сайлап алу комиссиясе 50-сен бәйге программасына кертте. Ул гадәттәгечә кыска һәм тулы метражлы уен фильмнары һәм кыска һәм тулы метражлы документаль фильмнар. Шулай ук безнең фестивальнең үзенчәлекле бер номинациясе бар. Ул милли бәйге. Анда безнең Татарстан турында яки Татарстанда төшерелгән фильмнар катнаша. Бу димәк яңа номинация быел. Юк, ул яңа номинация түгел. Ул инде берничә ел элек кертелде һәм зур уңышка казанды дип әйтергә кирәк. Безнең җирле кино белән безнең халык та, монда Татарстанда яшәүчеләр дә һәм чит ил кинематографистлары да бик кызыксына. Һәм матбугат чараларыннан күпме журналист көтелә, чит илләр белән элемтә ничегрәк булачак? Безнең Татарстан журналистлары белән дә элемтәдә гел торабыз. Без һәр даим Мәскәүдән бер делегация журналист көтелә. Һәм чит ил журналистлары белән без элемтәдә торып, аларга инде читтән мәгълүмат җибәрәбез. Гомумән, менә безнең август ахырына кадәр аккредитация барды. Анда 150-гә якын журналист теркәлде. Шуңа безнең матбугат хезмәте, матбугат үзәге һәр вакытта да элемтәдә, коллегаларга без һәр вакытта ярдәм итәргә әзер. Регина, кайсы кинотеатрларда фильмнар күрсәтеләчәк һәм керү иреклеме? Безнең фильмнарга һәр вакыттагыча керү ирекле. Фильмнар күрсәтүгә бәйге номинациясенең фильмнары Cinema 5 кинозалларында күрсәтеләчәк. Ул безнең республика сәүдә үзәгендә урнашкан. Безнең кинофестиваль ул региондагы иң зур фильмнар күрсәтү мәйданчыгы
буларак кабул ителгән, ләкин ул форматтан без инде бик күпкә үстек. Монда алдан әйтеп узганымча, бик бай эшлекле программа әзерләнә безнең. Ул да булса кино базары. Бу фильмнарны кинотеатрлар аша гамәлгә ашыру өчен бик зур адым, бик зур шундый аралашу мәйданчыгы. Шулай ук безнең кинофестиваль кысаларында эшләячәк халыкара кинопроектлар питчинга. Монда инде зур әһәмияткә копродукцияләр ия. Әйтик, менә безнең быелгы кинофестивальнең төп номинациясендә, тулы метражлы фильмнары номинациясендә Казахстан белән Татарстанның копродукциясе Тарлан дигән фильм катнаша. Бу инде шушы питчингтан үсеп чыккан аның бер зур нәтиҗәсе. Һәм алдагы елларда андый фильмнар күбрәк булыр дип өметләнәбез. Шулай ук тагын бер яңалык, быел беренче тапкыр фестиваль кысаларында кино мәктәпләре форумы узачак. Шулай ук эшлекле мәйданчык кысаларында бик файдалы кинематографистлар өчен генә түгел, гомумән мәдәнияткә кагылышлы һәркем өчен файдалы булган мастер-класслар уза. Монда кино юнәлешен аерым алсак, Азербайҗан, Казахстан, Таҗикстан, Иран вәкилләре үз кинематографы турында сөйләячәк. Шулай ук халыкара авторлык хукукы турында да бик мөһим мастер-класслар булачак. Шуңа кызыксынган һәркемне без анда көтеп калабыз. Шактый киң һәм әтрафлы бай программа булачак икән. Кызыклы фестиваль. Исән сау башкарган насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Бездә кунакта фестивальнең матбугат үзәге координаторы Регина Шихабетдинова булды. Тапшырыбызны тагын бер талантлы кыз Миләүшә Гафурова турындагы видеоязма белән дәвам иттерербез. Ул фотограф. Ул төшүчегә ашарга тиеш. Бүтән мәгънәсе шунда гына шикелле. Мин үзем фотографияны рәсем шикелле күрәм. Аннан дидер ул чынбарлык ук түгел. Андан ниндидер башка нәрсә булырга тиеш. Нәрсәдер аңлатырга яки күрсәтергә теләү аның аша. Синең үзеңнең дөньяга карашыңнадыр күпмедер. Чөнки син кешеләрне генә төшермисең. Үзеңнең эстетикаңны. Кайбер кешеләрне үзеңнең карашыңны күрсәтмичә генә төшерәсе килә. Алар нинди бар, алар турында күбрәк сөйләсе килә фотода. Бер нәрсә кулланмыйча. Мин кызыксынам, карыйм, ләкин мин юктырмаска тырышам бер нәрсәдә үземә. Бик тырышам. Чөнки бик тиз үзгәрәм мин. Һәм әнә башка кешеләр шикелле төшерә башлармын дип куркам. Үзем шикелле күрмәм шикелле. Кәсәкем матур итеп төшерә ала. Ләкин күп очракта фотоны эшкәртүдән тора бөтен нәрсә. Син эшкәртәсең? Анда син кайсыдыр өлешен кисеп атасың. Сиңа ничек эш шулайтып калдырасың инде анда да рәсем ясаган шикелле. Син рәсем ясасың? Сирәк кенә. Мин һәр вакыт ясыйсы килә. Һәр вакытта да мин теләгәнчә килеп чыкмый. Яки миңа бик каты тәэсир итә минем тирәдә булган нәрсәләр, кешеләр, музыка.
hava turışı, hem sen yasay başlaysan resimni. Әміне алар өзгәрсә, бір нәрсә өзгәрсә, минем кайф үзгәрә. Һәм рәсем үзгәрә. Үзгәрә бит анда төсләр үзгәрә. Минем ничек ясавым, краска белән ясасам анда мазоклар үзгәрә. Карандаш белән ясасам штрихлар үзгәрә. Аның рәвеше үзгәрә, тулысынча стиле үзгәрә һәм син башта уйлаган әйбер бөтенләй икенче төрлегә әйләнә. Һәм һәр вакыт канәгать калмыйсың. Мин укыдым сәнгать мәктәбендә, живопись бүлегендә, мәктәптә чакта. Миңа бит авыр, мин нәрсә сөйләргә белмәдем. Югалып калдым. Һәм минем бөтен нәрсәне беләсе килә иде, шуңа күрә журналистиканы сөйләдем. Мин китәсе килә реставрация эшенә. Борынгы картиналарны торгызу. Менә шуның белән шөгыльләнәсе килә. Тагын кайсын сөйләргә белмим. Her fasılının özüne gene has beyremi bula. Yaz, Nevruz, Jey, Saban toyu, kış, Яңа ел beyremi bilen istelikli bulsa, tabiat altın su tüske kirgen vakitte uğmuş beyremini uzdırabız. Bizde yine түгел көп кенә илләрдә бу шулай. Кызык дөнья сәхифәсендә Хинстанның уңыш бәйрәме белән танышырбыз. Гөлинә инде студияда. Гөлинә, рәхимет сүз сиңа. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген Һиндстанда уңыш бәйрәме Карам Пуджа, ягъни Карма Пуджа билгеләп үтелә. Ул индуизм календаре буенча Бадхадрапат аеның 11 көненә туры килә. Бәйрәм илнең Аджарханд, Махья Прадеш, Чаттисгар, Ассам, Одеша, ягъни Көнбатыш Бенгали штатларында билгеләп үтелә. Бәйрәмгә әзерлек 7-9 көн алдан башлана. Кызлар кәрзингә 9 төрле ырлык утырта, гадәттә бу кукуруз, дөге, тары булырга мөмкин. Бәйрәмгә алар тишелеп чыга, матур яшьле булып тора. Карам Пуджа иртәсендә хатын-кызлар дөге, кукуруз оныннан камыр ризыклары пешерә. Бу вакытта ир-атлар урманга барып, карам агачын таба. Аның янында гыйбадәт кыла, агачның зур ботакларын сындырып, авылга алып кайта. Карам ботаклары авыл уртасында урнаштырыла. Гадәттә чәчәк гирляндалар белән бизәлә. Бәйрәмнең килеп чыгышы белән бәйле бик күп риваятлар бар. Шуларның берничәсе белән танышыйк әле. Беренчесе буенча имеш 7 абыйлы энеле бер туган яшәгән икән. Алар көндә кырда эшләгән. Төшке ашларны хатыннары алып килеп ашаткан ди. Көннәрдән бер көнне бу ирләргә хатыннары ашарга алып килми. Тамаклары ачкан арган туганнар кичен өйгә кайталар һәм бик сәер бер күренешкә юлгалар. Хәлә җифетләре карам агачы ботаклары янында җырлап биеп йөри икән. Әлбәттә аларга бу күренеш ошамый. Ир-атларның берсе ботакларын тартып алып елгага ташлый. Бу гамәле Тәңренең ачуын чыгара. Абыйлы энеле туганнар күп мөшләүләренә карамастан ел саен азрак уңыш җыя башлый. Бу хәл бик озак дәвам итәр иде, әмма бәхеткә рухани Брахман очрый, ул бәхетсезлекләрнең сәбәбен әйтә. Зур гаилә башка авылга күченә һәм елда карам агачына гыйбадәт кыла башлый. Икенче риваят исә карам агачы янында биегән туганнарын аңламаган сәүдәгәр турында. Ул да ачудан агач ботакларын елгага ташлый. Нинди ялгышлык эшләгән аңлагач, карап тезеп ташланган барлык ботакны җыеп ала. Кыскасы, карам индуизм халкы өчен изге агач. Эшеңдә, гаиләңдә бар да яхшы булсын дисәң, бу агачка карата хөрмәт күрсәтергә кирәк. Karam
атны алдан утыртылган ырлыкларны хәтерлисезме? Бу уңдырыш тәңресенә бүләк. Моннан кала йорт кышында корбан итү гадәте бар. Ул да халыкның тәңрегә хөрмәте. Корбан иткән кош-кортның каны агач ботакларына сөртелә. Карам аянына шәмләр урнаштырыла, хуш исле тояклар яндырыла. Аннары җырлар, биюләр башкарыла. Бу да борынгы йола. Икенче көнне карам ботаклары елгага төшерелә. Бәйрәм тамамлангач уңышны җыярга да керешсәң була икән. Эшкә тотынганчы Карам Пуджи бәйрәменең бию йоласын карап китик. Кемдер тәңреләренең рәхимлегеннән көтә. Без төрле әмма теләкләр бер. Тук, сәламәт булу, мул яшәү. Карам Пуджи мүбәрәк булсын. Җәйге хезмәтебезнең нәтиҗәсе барыбызны да сөендерсен. Шушы матур теләкләрдә мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Тарих белән кызыксынучыларга Татарстанда мөмкинлекләр җитәрлек. Телисең икән тарихи объектларга барасың, телисең икән музейлар буенча сәяхәт кыласың. Ә инде искиткеч табигать күренешләренә сокланасыгыз килсә, Дендрарийга рәхим итегез. Раифа Дендрарий 1921 елда оешкан, хәзер аның мәйданы якынча 35 футбол кырын тәшкил итә. Шактый зур. Бүген Дендрарийның Европа өлеше белән танышырбыз. Дендрарий территориясендә ял итәргә дә мөмкин. Иң мөһиме рөхсәт ителгән сукмаклардан гына йөрү, әйләнә-тирә мөхиткә зыян китермәү. Үзеңне кунак итеп хис итү инде. Республикабызның матур урыннары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Бүген юлыбыз Иделкама тыюлыгына барып тоташа. Биредә бер гасырлык тарихы булган Дендрарий урын алган. Үткән тапшыруларда без Дендрарийның Америка секторы буенча сәяхәт кылган идек. Бүген Европада киң таралган агачларны карап үтәрбез. Мавыктыргыч сәяхәт буенча экскурсияне гадәттәгечә биология фәннәре кандидаты Әнвәр Аюбов алып барачак. Сезнең белән Европа секциясына керәбез. Менә Америкадан имәнне карадык, кызыл имәнне. Хәзер мин сезгә безнең имәнне күрсәтәм. Яфрагын. Әйдәгез. Менә безнең имән, менә бу кызыл. Красный дуб дип атала менә. Күрәсезме? Яфраклар бер-берсеннән аерылышлы. Европа секциясында үсемлекләрнең 600-гә якын төрү үсә. Мәсәлән, татар зелпесе. Ул бик матур декоратив куак. Җимешләре генә кеше ашар өчен түгел, әмма кошлар бик ярата. Бездә үсә торган тагын бер агач, кырыш агач. Менә ясин дигән агач. Аның яфраклары ошаган теге американский клонга. Шушы аның неләре күп әйе кышлар ашылар, безнең кышлар. Снегир әйтик, теге американский клонның неләрен кышлар ашамый. Менә ул кышын туңып кырган. Но менә 26 елның аның тотканнар теге за счет корневой системы постоянно восстанавливается. Но неда Воронеж тирәләрендә анда жылырак, анда урман булып үсә, шушылрак. Элеке печәнлек булмаган чакта, менә аны себерке ясап, кышын ашатканнар. Хайваннарга, сыер да шул. Европа секторында үсүче агачлар арасында утынга ярамаганнары да бар. Мисал өчен Амур бәрхәте. Менә шушы агач бархат амурский дип атала, бик йомшак агач. Аны теге бик матур фоторамкалар ясыйлар, шкатулкалар
Шуннан аны үз вакытында кичкән чагында монда тимер кольцо одевали специально, чтобы ярылмасын өчен. Әлеге йомшак җиңел агачны элегрәк Иделдә коткару буҗрасы буларак кулланганнар икән. Моннан кала амур бәрхете давалау, начар энергетиканы йоту сыйфатына ия. Бик теге баталы, бик йомшак. Менә җил булган чакта менә чатнап биткән. Җил әйләндерә агачларны, ботакларны. Шунда менә чатный. Булай йомшак агач булгач, аны теге эшкә дә алмыйлар. Шул уттан да начаранардан җылы бик бирми. Имәнгә караганда, каенга караганда. Шунда менә мотор инде мотор итеп һәне эшләр алар. Дендрарийның Европа өлеше буенча сәяхәт шуның белән тәмамлана, башка бүлекләре белән киләсе тапшыруларда танышырбыз. Халык сынамышлары белән танышыр вакытта җитте. Я Әдилә, нинди сынамышлар бар? 6 сентябрьдә яуган яңгыр, коры көз һәм киләсе елга муллык юрый. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда һава торышына циклон һәм һава шартлары йогытны ясый башлый. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш чыгыш бөгелмә баулы азнакайда болытлы. Урыны белән яңгыр булырга мөмкин, уртача 13 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш түбән Кама, Яршалы, Алабугада яңгырлар көтелә 14 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук яңгырлы, уртача 14 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава 12 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава 13 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта яңгыр явачак, уртача 14 градус җылы. Якын көннәрдә салкын һәм яңгырлы булачак дип фаразлана. Урыны белән кырау төшәргә мөмкин. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 14 градус. Җил көнбатыштан. Атмосфера басымы төрекемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 69%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез, кадерле тамашачылар, сезне Манзара тапшыруның икенче өлешендә сәламлыйбыз. Күңел җылысы булганда кояш нурлары да азрак булу куркытмый. Саулармысыз? Балык бистәсе районы Тәберде Шаллы авылында үзенчәлекле музей бар. Ишегалды музей экспонатларын Зәлия Галиева күреп кайтты. Казан урамнары тарихы белән танышуыбызны дәвам итәбез. Бүген язучы фронтовик Фатих Кәрим исемен йөрткән урамга юл алырбыз. Казан урамнары тарихы белән танышуыбызны дәвам иттерербез. Бүген Фатих Кәрим исемен йөртә торган урамның тарихын барларбыз. Урам кыска гына булса да мәдәни мирас объектларына бай. Аларның кайберләре белән алдагы минутларда танышырбыз. Саратский яшел гармун көмеш кыңгыраулары. Шул көмеш кыңгырауларының кичке яңгыраулары әллә нишләтә күңелнән. Бу урамны атлаганда әлеге шигырь юллары искә килә. Чөнки ул Фатих Кәримнеке. Ә без бүген аның исемен йөрткән урамның тарихы белән танышырбыз.
Казанның Вахит районында урнашкан әлеге урам татар язучысы, Бөек Ватан сугышында катнашкан саперлар взводы командиры Кенигсбергны штурмлаганда һәлак булган Кызыл Йолдыз һәм Ватан сугышы орденнары белән бүләкләнгән Фатих Кәрим исемен йөртә. Революцияга кадәр икенче аркылы урам дип йөртелгән. 1920 еллардан аркылы Тукай урамы дип үзгәртелә. Хәзерге исемен 1953 елны ала. Урам кыска гына булса да мәдәни мирас объектларына бай. Татар шагыйрьләре Габдулла Тукай һәм Фатих Кәрим урамнары кисешкән җирдә Юнысов мәйданы була. 1913 елда берничә мең кеше нәкъ менә моннан бөек шагыйребез Габдулла Тукайны соңгы юлга озата. Габдулла Тукай һәм Фатих Кәрим урамнары киселешендә урнашкан әлеге бер катлы йорт үзенең күршеләреннән Юнысов Апанаевлар һәм Шамил йортыннан гадилеге, җыйнаклыгы белән аерылып тора. Алар өчесе дә якынча бер вакытта салынган һәм өчесе дә Юнысов мәйданында урнашкан. Бу 5-нче полиция участогының табибы Николай Иванович Беркутовның йорты була. 19-нчы гасыр азагында төзелә. Аның бизәлешендә татар халык һәм профессиональ архитектура үрнәкләре кулланыла. Зәңгәр мәчет татар архитектурасы үрнәгенә төзелгән мөһим объект. 1778 елда бу урында агачтан мәчет төзелә. 1815 елда аның урынында таштан салынган мәчет барлыкка килә. Гасыр эчендә ул бик күп үзгәрешләр кичерә. Һәр яңа төзелешне һәм төзекләндерүне татар сәүдәгәрләре үз кулына ала. Фатих Кәрим урамы Шиһабетдин Мәрҗани урамыннан башланып, Исмагыйль Гаспралы урамы белән киселештә тәмамлана. Тарих белән кызыксынып күркәм, гырыф-гадәтләребезне киләчәк буынга тапшыру өчен янып киеп йөрүче кешеләргә һәр вакыт сокланып карыйбыз. Киләсе видеоязма героебыз да шундый шәхесләрнең берсе. Ул Балык Бистәсе районы Тәберде Чаллы авылында яшәүче Илшат Шәйдуллин. Шәйдуллиннар гаиләсе менә инде 7 ел иң матур ишек алды бәйгесе җиңүчеләре. Бу гаилә авылда уңганлыгы, тырышлыгы белән аерылып тора. Аларның матур ишек алды нәрсәсе белән үзенчәлекле соң? Тулырак алдагы видеоязмада. Ишек алдында музей. Мондай әйбер ишеткәнегез бар идеме әле? Ә менә Балык Бистәсе Тәберде Чаллы авылында яшәүче Илшат Шәйдуллин үзе теләп экспонатлардан күргәзмә булдырган. Әйдәгез, без дә бергәләп танышып, карап үтик әле. Безнең төп героебыз шушы музейны булдыручы Илшат Шәйдуллин. Илшат абый, исәнмесез? Исәнмесез. Илшат абый, менә шушы музейны булдыру теләге сездә ничек барлыкка килде? Бу күптәннән бар инде. Башта ничек дип әйтәм, теге иске сарайны сөткәндә килеп чыкты, мен шушындый иске әйберләр. Шуларны җыя башладым мин. Ләкин инде башта монда кагып куйган бер җәзен генә. Аннан соң инде менә конкретнысы дип әйтәм, былтыр туды бу фикер. Экспонатларны каян алдыгыз? Күбрәге үземнеке инде теге әбиләрдән, бабайлардан калган шунда. Аннан соң менә шулай кеше килә дигән, кайлардагы инде. Миндә теге бар иде, миндә бой бар иде дип кемдер сәгать күтәреп килә шунда, кемдер әнә шундый струк дип әйтәйекме, кемдер әнә чабата. Шулай җыелган нәрсәләр инде. Ачык музейга экспонатлар күптән түгел генә җыела башласа да, биредә буыннар чылбырын тоташтыручы әйберләр шактый. Элек авыл хуҗалыгында кулланылган җайланмалар, һөнәрче остаханәләре, төрле чорга хас фотоаппаратлар, кәрәзле телефоннар, иң кызыклысы әби-бабаларыбызның чемоданы сакланып калган. Элекке чемодан. Элекке чемодан ясаганнар, шуны бәйгәннәр менә. Инде менә үзе генә бак, менә җөргән күтәреп карадылар. О, бу шундый чемодан белән элек йөргәннәр әйме? Шәйдуллиннар гаиләсе кул эшләренә дә оста. Моторлык тудыру аларның яшәү рәвеше. Йорт ихата алды әкияттәге кебек ясалган. Көн күреш әйберләреннән декоратив элементлар, ишек алдында янып торган чәчәкләр әлбәттә моторлык өсти. Моторлыкны гаиләбез белән булдырырга тырышабыз. Безнең инде Габдулла Тукайның мәкаль астындагы девиз белән яшибез. Яшьлегендә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, картлыгыңа каршыларсың, бик тыныч һәм бик җиңел дигән девиз астында шулай тырышып, шулай хезмәт итәргә яратабыз инде. Безнең авыл җирлегендә, Котыбыкаш авыл җирлегендә гомумән
матур тормышлы семьялар күп. Но бу семья башкалардан аерылырак үзләренең уңганлыгы белән аерылып торалар. Алар 7 ел Котлыбыкаш Сабантуенда безнең самый матур авыл ишек алды дигән номинациядә бүләкләнү бар. Алар 7 ел подряд менә шушы Сабантуйда шушы бүләкне алалар. Киләчәктә дә Шайдуллиннар гаиләсенә менә шушы матурлык белән кешеләрне куандырып яшәү өчен исәнлек, иҗади уңышлар теләп калабыз. Кул пешеранса су белән юарсың, су пешеранса ни белән юарсың дигән халык мәкале бар. Табигатьнең матурлыгына асыкланасыбыз килсә, балаларыбызда табигатькә сакчыл караш тәрбиялик. Иң яхшысы үзебездән башлыйк. Элек-электән халкыбыз шишмәләрен чистартып, кадерләп торган. Бу эшне дәвам итү һәрберебезнең колыннан килә торган эш. Шөпрәле районының Яңа Ишле авылында булган матур вакыйга моның ачык бер мисалы. Кайгылының кайнар яшен юган, гашыкларның сирен түкмәгән, ил якларга кемнәр китмәгән, шул суларны эчми үсмәгән, авылларда шишмә ачу изге эш, күркәм күренеш. Һәрбер шишмәнең үз тарихы бар. Без дә бүген Шөпрәле районы Яңа Ишле авылында әлеге шишмә ачылышын карыйбыз. Безнең авылыбызда тарихта беренче тапкыр диярлек шундый шишмә ачылган. Мин бу авылда туып үсеп, үземнең авылымны онытырга бер вакытта да уйламадым. Мин инде Рима Гомеровнага бик зур рәхмәт әйтергә, чөнки аның тырышлыгы белән, аның теләге белән дип әйтим инде. Менә бу шишмә бүген барлыкка килде. Менә аның теләге, менә шул җирдә элек булган шишмә дип biz шуннан да менә монда беренче казый башлаганда, аны Илнур дигән җигет эшләтенде, Каял Данадис. Вот, казый башлаганда шуннан да шишмәнең суы әз. Менә казый бу шишмәдән су тамчылап кына килә. Бераз тирәнрәк казыгач, суын да чыга башлады, бик куәтле иттереп. Һәм менә бүген һәрберегезнең дә суның тәмен тотып карагандыр. Биредә бу һәр кеше өчен бик якын туганнар, дуслар, сыйныфташларны очраштырган күркәм вакыйга. Хәтта Самар өлкәсеннән дә монда кайтканнар. Авылда бу безнең Сара апа тетябыз була дип әйтим инде урысча. Безнең әниебез Шакир кызы Айслу бу авылда туып үскән. Шатлык белән кайттык. Рухлары шат булсын, Ходаем Раббым рәхим. Риман апага бу оештыручылары царстан бик зур рәхмәт. 40 елны шундый эшләр эшләп, бу хикмәтле эшләр. Аллага шөкер. Әлеге шишмә элек тә монда булган. Бик күпләр аны яңадан торгызу теләге белән янып йөри. Татарстан Республикасы экология һәм табигать ресурслары министрлыгы аша грант аткач, ниһаять төзекләндерү эшенә керешәләр. Менә без Чүпрәле калфаклылары аерым бер программа эшләдек. Барлап чыктык, үзебезнең районыбызда кайсы авылларда шундый истәлекле чишмәләр бар, гомумән ничә чишмә бар, кайсыларын ачып була. Менә шул программа буенча без бүген 6нчы чишмә ачабыз. Бу программа дәвам итәчәк. Шуңа күрә бу бүгенге чишмәнең тарихы бик көчле аның. Ул бик ныклы чишмә булган заманында. Заманында монда чишмәләр кипкәчтен дә анарда күпмедер дәрәҗәдә су калган. Һәм ул халыкны әйтик туендырып торган су белән. Су бик кадерле булган ул. Шуңа күрә аның исеме элек заманда чишмә учлап дип аталган. Менә учлап алган су да аларга бик кадерле булган. Бүгенге көндә инде аның тарихын өйрәнә, аңа яңа исем бирделәр. Ул Вәлиулла чишмәсе дип аталды. Менә монда шишмәнең казанын ясап куйган бабай. Элгәр бит инде кир юарга машиналар булмаган. Ул инде бабай казан ясап куеп, безнең инде бөтен урам шунда кир юарга йөриде. Кирләрне инде юып, чирәмнәргә җәеп киптерәләр иде. Без әле ул вакытта кичкенә идек. Аннан соң инде мин гомерләр үткәч, шул чишмә һәр вакыт инде исемдә, әнинең әйткән сүзләре дә бар иде. Ул чишмәне инде киридән ачырга. Шишмәне яңарту эшендә катнашучылар арасында Наил абый да бар. Проект өлеше төзелешендә бик зур өлеш керткән ул. Яңа эшләүнең кияве булам. Шунда менә бу парк нәрсәгәндә Рима анда ди сәбезнең электри бабайның чишмәсе бар иде. Анда без дикерләр юайдык ди. Барып карыйм әле вала усаллыгын. Барып карадым. Рима әйтәм, точно әйтәм суага чишмә бар бит. Дамыр бит. Да, барып карадык Рима белән дә.
Şuraya kime geldik. Adam ettim Rima'ga açabız buldun çişmeni. Rima atacağız etmedi bulur di, tırşırız di. Şişme aşı hürmetine kurban çalganlar. Әлеге чара авыл көне, авыл бәйрәме ул. Җырлап, Корбан шулпасыннан тәм-томнардан авыз итеп, аралашып ял итү урынында. Шишмә ачылышына махсус кунак Илсафта кайткан. Бу минем күрше авылым, яңа эшле, мин моннан 1-2 километр арада, Янкакырлы авылыннан. Шуңа күрә без үскәндә дә, укыганда да бик аралашып үстек. Алар 9-10 классны урта мәктәпкә безгә төшкәннәр иде. Шуңа күрә бу авыл минем өчен бик якын. Үземнең туган авылым кебек бик монда күп дусларым, чырдашларым, классташларым. Шуңа күрә бүгенге бәйрәмдә бик теләп, шатланып катнашам мин. Әгәр без тарихка күз салсак, халык элек-электән су чыганагы булган җирләргә барып урнашканнар. Менә без бүген яңа эшле авылында да шул мисалга тап булдык. Элек-электән чишмә булып аккан, кипкән чишмәне бүген торгыздылар. Һәм матур итеп ачылды. Һәм шушы чишмәләрне ачу безнең киләчәк буынга табигатьне сакларга, гореф-гадәтләребезне кайтарырга ярдәм итәчәк, үрнәк булып торачак. Шишмә шылтыравын тыңлап хозурланасың, суын эчеп күңел сызлауларына шифа аласың. Дуслар белән чишмә янында очрашып, хатирәләр барлыйсың. Матур традицияләр дәвамлы булсын иде. Манзара тапшыру өчен Дина Саттарова, Андрей Корсинский. 2022 ел Россияда халық сәнгате һәм мадди булмаган мәдәни мирас елы дип игълан ителде. Шул уңайдан 17 сентябрьдә Петрәш районының Чыты авылында Чыты мишә буйлары тынмый гармун моңнары дигән фестиваль узачак. Аның турында кунагыбыз Чыты авылының мәдәният йорты директоры Миңнур Шәмсетдинов белән әңгәмә курабыз. Хәерле көн исәнсез. Исәнмесез Миңнур әфәнде. Нинди фестиваль бу һәм ни өчен нәкъ менә Чыты авылында уза? Бу фестиваль турында мин күптәннән уйлап хыялланып йөридем. Миңа быел 18 ел булды эшли башлаганга. Башта сәнгать җитәкче булып эшләдем. Аннары директор вазифасын тапшырдылар ышанып. Күптән хыялланып уйлап йөридем. Бигрәк тә менә соңгы ниләрдә бу мине борчый башлады. Чөнки хәзер теге яңа төрле форматта бәйрәмнәр үткәрә башладылар бит инде. Open Air диләр, фест дигән әйберләр. Ул мине теге милләтче буларак тагын бик борчый торган ни булды ие. Аның төгелгенә мәгънәсе дә юк. Нәрсәгә кайтып калган да белмисең. Менә безнең милли бәйрәмнәр Сабан туе, анда ат чабышы, көрәш ул күренеп тора. Баш казымасы аерылып тора ниләре бар. Моны уйлап йөрдем дә каян башларга, ничек башларга, башта уйлаган идем үземнең әзме күпме чыганакларга ышанып, авыл халкына ышанып, бәлки менә ягънәчләр табып, шулай итеп эшләрмен дип. Алай булганда сиңа беркем каршылык та куймый, читләрдә куймый, үзең теләгәнчә оештыра аласың. Мин бу фикерне уртаклаштым да без бит әлбәттә район мәдәният белән бергә эшлибез район хакимиятенә. Бу бәйрәмне чараны бик күтәреп алдылар. Мин үземдә алай ук ни булыр дип уйламаган идем. Сөйләп бирдем, аңлаттым дагы үткәрергә ике куллап булышырга хәзер тора, финанс ярдәм белән ярдәм итү әйттеләр. Һәм без моны зурайттык, масштабларын зурайттык, шулай эшләргә булдык. Әлбәттә без моны уйлаган идек башта, мин шәхсән уйлаган идем, аны Сабан туй болынында, җәйкене, җылы вакытта, шундый зур форматта эшләргә. Аннары кайбер сәбәпләр аркасында ул сузылды, тартылды, көзгә калды, көзгә калгач, быел гал беренче тапкыр гына эшләгән, без аны мәдәният йортында эчендә генә калдырдык. Аңа да карамасаң, бу ачык фестиваль, үзешчәннәр өчен, үзешчән гармуннар өчен. Ни өчен Чытыда, чөнки мин моны үзем уйлап табып, үзем уйлап йөргәч, аны битне бүтән кешегә биреп булмый. Чытыда үткәрергә булгач. Аннары исеме дә аның бу фестивальнең исеме дә безнең якташыбыз мәрхүм инеменә иртә безнең арадан китеп барды. Хатип абый Адгамов исеменә бәйле. Аңа бәйләдем. Ни өчен? Чөнки бездә бит инде гадәттә танылган шәхесләр, язучыларны күтәрү, данлау, аларның исемендә фестивальләр, төрле конкурслар үткәрү. Менә үзешчән оста башкаручылар безнең артта калып онытылып бара. Авылдан чыккан кешеләр бигрәк тә. Менә шуның исемен дә мәңгеләштереп, бу фестивальне күтәрү ниятеннән дә исемендәге мин аның гармуннар кайсын авылга дигән сүзләр булган инде. Ул бик минем өчен ни авылларны бетерү карала. Авылда гармун моңы бер кайчанда ул бетмәде. Ул бар яңгырый гармун моңнары. Аны тагыдан күтәреп, тагыда торгызып, менә зур масштабка чыгарып, лукыннандырып алыр өчен шулай атаган идем. Кемнәр катнаша ала һәм нинди номинацияләр булачак?
Катнашала барлык Татарстаннан түгел, төрле илләрдән катнашала. Кировтан миңа чыктылар. Арча, Биектау, Балык Бисәсе районнарына чыктылар. Инде шуның өстендә эшлибез, реклама ясыйбыз бит инде, кунакка чакырабыз. Ирекле һәр үзешчән гармунчы, баянчы кем гармун тотып уйный ала, бер кибусга чыгара ала, алар катнаша ала. Бүген әлегә дә баягы шул үзешчәннәрне күрсәтү, чыгару, кемдер менә яла, уйнарга кемдер күптән уйнаган юк. Авылда ул бар, күп алар, менә шуларны торгызып чыгару ниятеннән. Кемнәр бәяләячәк? Жюри. Жюрилар арасында безнең махсус баянчылар, гармунчылар танылган. Менә әйтеп китәм, араларыннан берсе Татарстан халык артисты Ринат Валиев булачак. Шактый гына саллы кешеләр була икән. Питрәч районының үзендә гармунчылар күпме? Гармунчылар күп, авыл белән дә бар, менә ансамбльләр бар. Аннар икенче яктан горурланып, милли бошылып әйтимме, күп булса да гармунчылар, менә мин эшли башлаганда тотып уйнарлык бер гармун да юк иде мәдәниятендә. Аннары мин үзем директор булгач, бу әйбер турында күбрәк уйлана башладым, борчыла башладым. Һәм без халык җыелышында бөтен халык исеменнән мин яңа гына сайлап куйган үзебезнең якташыбыз ине, район башлыгы билгеләнгән Минихан Илхам Кашаповичтан сорадык шушы гармунны. Ул безгә Сабан туйганы бүләк итте. Шул гармуннан соң китте безнең коллекция. Мин эшли башлаганда Лапаңна абыйлар әйтә, менә гармун газачыларга инде гармун җырларында уйнаган ишетергә дип, гармунчысы бар, гармун табып булмый. Гармуны бар, гармунчысы юк аны. Ялау, чыкмый ул, тегеләй булай. Бу гармуннан соң кызыксыну булды. Менә миндә кашигар булып эшләгән оператор башта күмер якты, газ ягып, лайыклы ялга чыкты Мәхмүт абый Гараев. Ул кызыксынып уйный башлады, мин гармунда уйнаган гомумән белмидем. Ул үзе ала бик чыкмаган, сөйнеп яңа гармунда уйнап карап, китте. Без аның белән Арчада үткән Рамил Абукрамшин исемендәге халыкара гармунчылар өенә барып, Дамир абый Шәйхетдинов лауреат булып кайттык. Аның күңеле үсте, сөлге җыю, каз эмәсе, Сабан туй бөтен байрамнар шул гармун белән үтә башлады. Ул да күтәрде, ул миңа рәхмәт әйтә хәзер, менә иртәсен ди 60-70 ка якынайып килә ул. Мин идея сам ди белмим ничә дидем, рәхмәт сиңа дип. Менә шулай булгач, күптәндер онытылган теге олы кешеләрендә мин бер кеше шулай мактанып әйтү, халык арасына чыгара алганмы икән? Димәк, без аның калганнарында уятып, халыкка күрсәтә алабыз. Менә үзегез дә гармунга битараф түгел, коллекция җыям дигән идегез. Менә бу тарафта уңышларыгыз ничегрәк? Уңышлар әйбәт, бүгенге көндә 30 лап гармуным бар. Булар бер тигенсез, менә халыктан җыелган гармуннар дип әйтер идем. Дөрес, берсен үткән ел Алабугадан Спас ярминкәсеннән барып сатып алдым махсус. Ул гармун минем коллекция югы. Алар арасында аккордеон, баян, хромка, тальян гармуннар бар. Махсус биргәннәр бар, исемнәре белән бар. Менә сугышка сатып, сугышка кашалган 45 елгы гармуннар тальянда бар арасында. Һәм менә иң соңгысы минем өчен иң кадерлесе, бу фестивальгә бик бәйлинде Хатип абый Адгамовның уйнаган гармунын миңа энесе, төпчегенесе бүләк итте. Аннары менә әйтеп үткәнем, гармунчылар күпме дигәннән. Менә шул Мәхмүт абый белән йөри уйный башлагач, халык миннән сорый башлады, күрсәтер авыллар, сөлге җыясы, бу бәйрәмгә гармунчыны биреп тора алмыйсыңмы дигән. Теге бер караганда сөйнәсең, сиңа хәтле килеп синең авылдан гармунчы сорагач, әле безнең авыл яши гармунчылар бар икән. Икенче яктан инде гармунчылар әз юк дип башка авылларда шундый нитилар. Менә бүген көндә тотып уйнарлык, минем бәйрәмдә бер генә чарада гармунсыз үткән юк. Мәхмүт абый Гараев, Дамир абый Шәйхетдинов, Наил абый Зиятдинов, Дөлфәт абый Сәләхов кебек бүген әйтсәң, бүген килеп уйнарлык, алар инде ансамбль булып баралар, гармунчыларым бар. Санап чыктым, бүгенге көндә исәннәре һәм авылда яшәүчеләре генә 20-гә якын тотып теләсә көне уйный торган гармунчы бар. Әле бу тотып теләсә кайсы уйный торган. Әйбәт бит инде. Менә шуларны әлегә дә бая шул ният, шуларны күндереп, сөйрәп, әйтеп, сәхнәгә чыгарып, бөтен халыкка күрсәтергә. Чөнки бу зур мөмкинчелек, монда бит бөтен Татарстанга бөтен гармунчылар килә, үзебезнең авылны күрсәтү, башка гармунчыларны карау, аларның уйнауларын тикшерү. Аннары бу авылның яшәүенә дә бер төп сәбәп булып тора. Мин әйтеп кенә китим, авыл зурмы, авыл яшиме, бетәме дигән сорауга мин һәрчак бу сәер тыелса да, мин авылның хуҗалык көтүен китерәм. Бүгенге көндә 300 хуҗалык безнең авылда. Шулай ук 300-гә якын көтүлек хуҗалык, эре баш эретерек бар.
Бу бит һәр йорттагы түгел, һәр йорттагы гаилә кеше гына исәпләнгән мал дигән сүз. Әгәр дә бу мал алса яшәүче кеше шул хәтле икән, бу әле бүгенге көндә китәм дип түгел, шунда яшим дип шунда төпләнгән, гомер итәм балалар өстенә дип яшәүче авыл. Бу мине бик сөендерә, чөнки икегә бүленгән зур авыл көтүле безнең авылда сакланып килгән. Демәк, 17 сентябрь көнне Питрәш районының Шыты авылында узачак шушы бәйрәм нишәдә тамашачыларыбызны чакырып калыйк әле. 17 сентябрь шимбә көнне кичке сәгать 8-дә барыгызны да чакырабыз. Берегез дә бүләксез китмисез. Кем уйнала, кем тартала, кем гармон тотала, гомумән кулында. Килегез берегезне дә бүләксез җибәрмәбез. Авылны күресез. Үзегезне күрсәтерсез, без бик шат булырбыз. Бик рәхмәт. Миңнәр әфәнде, чыннан да эшкә мавыгып, яратып эшләвегез күренеп тора. Ул сезнең һәрбер сүзегездән, фикерегездән. Алга таба да Ходай Тәгалә шушы ялкыннан айырмасын, исән-сау булыгыз. Амин, рәхмәт сезгә тавышлар. Бездә кунакта Питрәш районы Шыты авылының мәдәният йорты директоры Миңнур Шәмсетдинов булды. Кунагыбыз белән сау булашабыз. Тапшырыбызны исә һава торышы турындагы мәгълүмат дәвам итәр. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда һава торышына циклон һәм һава шартлары йогытны ясый башлый. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көн чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы. Урыны белән яңгыр булырга мөмкин, уртача 13 градуска кадәр. Төньяк-көн чыгыш Түбән Кама, Яршалы, Алабугада яңгырлар көтелә 14 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗи, Менделеевскида шулай ук яңгырлы, уртача 14 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава 12 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава 13 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта яңгыр явачак, уртача 14 градус җылы. Якын көннәрдә салкын һәм яңгырлы булачак дип фаразлана. Урыны белән кырау төшәргә мөмкин. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 14 градус. Җил көнбатыштан атмосфера басымы төрекемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 69%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Манзара үзешен кунакхана белән дәвам итә. Тиздән Сабир Өмедбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театрында премьера. Заһир Бигиевның Өлүф яки Гүзәл кыз Хәдичә әсәр буенча спектакль куела. Шул уңайдан безгә кунакка режиссер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ринат Аюпов белән Минзәлә театр артисты Исинә Миңнемуллина килде. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Ринат әфәнде, Заһир Бигиев бу әсәрен 16-17 яшьлек вакытында язган. Ничек менә шушы әсәргә мөрәҗәгать итәргә булдыгыз? Заһир Бигиев ул безнең халыкка танылган автор. Чөнки бу авторның әсәрләрен без мәктәп программасында нык таныш, мәктәп программасы буенча нык таныш. Мин үзем дә 8нче сыйныфта укыганда аның зур гынахлар һәм менә әлеге Өлүф яки Гүзәл кыз Хәдичә романында укыган идем. Шул вакытта гашык булган идем бу романга. Һәм детектив жанр, ул кызык әсәр. 135 ел элек язылган. Миңа калса, бу Конан Дойлның теге детектив әсәрләренә әсәрләр язылганчы безнең Заһир Бигиев чыннан да 17 яшендә бу әсәрне яза һәм гениальный шундый әсәр китереп чыгара. Бик кызыклы әсәр. Темасы мәхәббәт һәм хыянәт. Хәзерге вакытта, хәзерге көндә актуаль тема. Шуңа күрә мин рәхәтләнеп бу әсәрне искә төшереп Минзәлә театрына тәкъдим иттем һәм алар менә бу тәкъдимне кабул иттеләр. Менә ни өчен нәкъ Минзәлә театры? Беләсезме? Минзәлә театры ул башка театрларга караганда үзенең яшәеше буенча, үзенең мөхите буенча шул кадәр ихлас, чиста сакланып калган театр. Анда менә шундый классик әсәрләр чәчәк атырга тиеш. Мин менә шуны исәпкә алып, аннан соң мин бу театрда 5 спектакль куйдым, һәм бу театр миңа икеләтә якын. Шуның өчен. Исинә, сез әлегә кадәр Ринат әфәнде белән эшләгәнегез бар идеме һәм Ринат Аюповны режиссерны сез ничек кабул иттегез? Ринат абый әйтеп китте инде, 5 әсәр куйдым дип, чыннан да без Ринат абый белән бик күп әсәрләр эшләдек.
Ринат абый ул менә хәзерге вакытта театрларга бит инде дәүләт тарафыннан да ярдәмнәр бар спектакль чыгарырга. Ринат абыйның бик күп әсәрләре куелган вакытта андый ярдәмнәр юк иде. Ринат абый менә шул вакытта да Минзәлә театры белән бергә хезмәт итте. Аның ул әсәрләре ул чорда Минзәлә театрын бик зур баскычларга күтәргән режиссер ул безнең. Без аны үзебезнең әтиебез дип тә әйтәбез. Безгә бик якын. Бу юл эшләгәндә дә бик рәхәт, җайлы булды. Ринат абый белән инде без училищеларга да кайтып килдек, аннары институтларга да кирип киттек. Ул безне менә яңадан, кабаттан менә шулай театрда язып уйлап йөртә. Менә шу спектакльгә килсәк, сезнең нинди роль кыскача гына эштәлегендә тамашачыларыбызга исенә төшереп китегез? Ха булсын. Мин үзем Зөләйха исемле кызны уйныйм. Эштәлегенә килгәндә бу әсәр Зөләйханың үлеме белән башланып китә. Менә әсәрдә дә бәлкем Зөләйха ул аны кем үтергән ачыклау бара бит инде әсәр буе, бәлкем ул шуңадыр да теге әсәрдә героиня кебек. Әмма ләкин демәк кульминацион ноктадан башлана була инде безнең әсәр. Детектив жанр һәр вакытта ниндидер җинаят, ягъни үлемнән башлана һәм фәхрин үтереп ташлана. Спектакль барышында теге күп күренмәсәм дә, әмма ләкин шишелеш ахырына хәтле Зөләйха исеме яңгырап тора инде әсәрдә. Эштәлегенә килгәндә Зөләйха ул Кырым татары кызы, аның әтисе сырхау булганлыктан Петербургка шифаханага килә. Һәм инде төп герой Муса әфәнде белән шунда танышып, алар бер-берсенә гашык булалар. Һәм дә инде Зөләйханың әти-әнисе бер күрүдән егеткә бирмибез дип инде без инде Кырымга кире кайтып китәбез. Инде Муса әфәнде Казанга кайтып, Хадиша исемле кызга гашык булып, аның меңнәренә гашык булып, алар инде бергә калалар. Зөләйха яңадан Казанга килә, әтисе үлгәч, Муса әфәндене эзләп, әмма ләкин Муса әфәнде кабул итми. Өйләнгән була. Менә үзегезгә шушы рольдә яшәү авыр булдымы? Ничек менә кабул иттегез? Һәм үзегез Зөләйханың гамәленә нинди мөнәсәбәттәсез? Аны кемдер акларга мөмкин, кемдер хупларга мөмкин, кемдер каршы төшергән. Чыннан да шулай, кемдер акларга да мөмкин, ни өчен ул үзен үтерә дип, бәлкем инде хәзерге заманда булса, бәлки ул кыз алай да эшләмәгән булыр иде, әмма ләкин ничә еллар элек язылган әсәр бит инде бу. Ул вакытта бит инде яшәүдә икенче төрле. Шуңа күрә хәзерге заман кешеләре бәлкем аңламастан ни өчен ул алай эшләде. Бу кыз бит инде авыр хәлдә кала. Беренчедән ул әнисен ташлап чыгып китә. Икенчедән инде аны егете кабул итми, бу ике ут арасында калган. Һәм менә шундый үлем гамәленә барып җитә инде ул үзен үтерә. Ринат әфәнде, репетициялар ничек бара? Репетициялар бик үзенчәлекле барды. Ул отпускадан чыккан вакыт бүтән артистларның эшләү теләкләре зур. Шуңа күрә безнең классик әсәр булганга күрә бик тигез һәм тиз узды. Менә 21 көн эчендә без бу әсәрне төгәлләп, аерым бер конструкцияга, аерым бер халәткә җиткердек. Хәзер шундый чор бара, театр костюмнарны, декорацияларны җиткерү буенча эш алып барыла. Бу спектакльгә бик кызыклы иҗат группасы катнашты. Аның рәссамы, танылган рәссам Булат Гыйльванов, композиторы, яшь композитор Юсуф Бикчәнтәев һәм пластика, хореография буенча Марат Казиханов әлеге спектакльдә катнашты һәм ул ниндидер яшьләр өчен көтелмәгән бер спектакль килеп чыгачак. Әле Аллаһ бирсә, бу менә 19-нчы гасыр әдәбиятына ниндидер игътибар, мәдәният игътибар кызыксыну уятыр дип уйлыйбыз. Әлбәттә. Илсенә Минзәлә театры әзерме яңа сезонга? Менә без бит инде отпуск бетү белән менә шу әсәргә тотындык. Ринат абый килде безгә. Без инде Ринат абыйның теге көздә киләсен белгән идек. 1 ел көттек без Ринат абыйны. Һәм дә ниһаять менә шыңга ашып, шушы хыяллар без бит Ринат абыйны үзебез сорап алдык. Без бит Илнур Зуфаровичка әйтеп, безнең Ринат абый белән эшлисе килә дидек тә,
Шул хыял өчен кашты. Әмне режиссер өчен шушы шит театрларга барып эшләп кайту нәрсә бирә икән ул? Ул тәҗрибә бирә, чөнки үзеңнең театрыңда, туган театрыңда эшләгәндә нидер стереотипларга, шаблоннарга батып бетәсең. Ә чит театрда эшли башлаган вакытта син үзеңнең булган бөтен сәләтеңне яңадан, яңа алымнар белән, нидер яңа теге пласлар аркылы яңадан туып, режиссура һөнәрен төрле яктан ачып, менә теге русча әйтәбез бит инде, перезагрузка ясыйсың үзеңә. Үзеңне яңадан яңа корылыш белән яңа сәргә, яңа жанрга тотынып, мин яңадан яшәрәм, яңадан теге аерым бер тәҗрибә алып кайтам. Рәхәт чит җирдә яшәү, чит җирдә эшләп кайту рәхәт. Чөнки бөтен команда синең өчен эшли, шулай үзеңнең театрда да шундый ук. Көтеп алган кунак. Көтеп алган булгач. Сезон ачылышы кайсы көнгә тәгаенләнгән? 7 октябрь. Иншалла, менә бу көнне көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Гомерле спектакль булсын, кызыксыну белән каралсын. Алга таба да яңа дәвамлы уңышлар. Амин, рәхмәт. Бездә кунакта режиссер Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ринат Аюпов белән Медзәлә театры артисты Эйсинә Миңнемуллина булды. Жылырак кийинегез, үзегезне саклагыз, якыннарыгызга игътибарлырак булыгыз дип телисе килә бүгенге тапшыру азагында. Сезнең белән Манзара тапшыруының иҗат төркеме һәр вакыт башкаларга игелекле теләкләрдә булучы Әдилә Сәфәрова белән Илдар Кыямов иде. Сишәмбе көне уңышлы, эшлекле һәм иң мөһиме тыныч булсын дигән теләктә без сезнең белән саубулашабыз. Исәнлектә күрешүләр насыйп булсын.